Мен Татарстандан потому что. Алар бумажкалар подписывают, мага бу честный суверенитет Татарстана дейт. Алар бит бумажкалар подписать берет, для меня это уже по-настоящему как будто бы. Что ведь? Халык еренген, халык теремedi суверенный. Bu Süleyman G'ilajov. Bu intervyuni biz onun bilan 2020 yılның iyununda tushirgan edik. Şuşu intervyuni yazdırgandan soň 2 oy uzgaç Süleyman Efendi vafat boldy. Süleyman G'ilajov Yuqsil awulunda yaşadı. Әлеге авыл Татарстанның Әлки районында Qozondan 190 шақырым ераклыкта орнашкан. Соңгы елларда Süleyman G'ilajov авылда яшәгән бердән-бер кеше иде. Ул үлгәннән соң Yuqsil кешесез калды. Биткән татар авыллары исемлегенә керде. Интернет, 200 yıl program, televizorda, bütün sonuçta yasalan, elde koşandan beri yasalan. Bunda bir kısımda связь yok iyi. Hem kıyıkta anten trafik, sotuvay telefonun antenası. Televizоры һәм интернеты үткәрелгән булса да, газы юк иде Süleyman Әфәнденең. Шуңа нык үкенә иде ул. Юксылга 10 сат кына барып җитәм дә димә. Югары Кальчурин авылыннан соң асфальт юл тәмамлана. Аннан Качушина авылына кадәр вакташ юлдан, шуннан соң 4 чакрым басудан Юксылга барып җитәсең. Яңгыр яуса, авылга кирип тә, чыгып та булмый. Кышын монда юл бөтенләй юк. Снегоход, кышкы җыри торган техника. Açtan resim edeyim, снегоход bulmasa. 2 yıl sayın almartып торам. Юксыл 1970 елларда тарала башлады. 30лап йорт, сарык фермасы бар иде дип сөйләгән иде Süleyman Әфәнде. Ул үзе бу авылда 1991 елдан бирле яшәгән. 93 гектар җир сатып алган, фермерлык белән шөгыльләнгән, сарык, дуңгыз үрчеткән. Сәламәтлеге какшау сәбәпле фермерлыкны ташлаган, соңгы елларда фақат дуңгыз үрчетү белән генә көн күргән. Дуңгызлары әйбәт кенә сатылган булса кирәк. Süleyman Әфәнде аерылган булса да, кызларына ярдәм итеп яшәгән. Мәсәлән, 2019 елда кичкенә кызыма 200 мең сумлык ярдәм күрсәттем дип сөйләгән иде ул безгә. Өч ел узгач, янә Юксылга юл тоттык. Süleyman Әфәнденең йорты әле дә тора. Күп кенә якларда андый ташландык өйләрне ишеп, җирен тигезләп куялар. Чөнки янгын чыгу куркынычы бар. Монда исә бигрәк тә куркыныч, чөнки бу хуҗалык урманга якын. Аяк астында коры чирәм шатырдап тора, бер янып китсә, урманы белән утырып янулары бар. Әмма йорт тора, ишегенә такта кагып йозак үлгәннәр лүен. Ләкин барыбер шушы йортка кемнәрнеңдер кирип йөргәне күренеп тора. Йортның арткы ягыннан тәрәзәләрендә ватканнар. G'ilajovның ustaxonasында, munchasында ашып йөргәннәр. Süleyman G'ilajovның йортыннан кала Юксылда ишелгән ферма биналары гына калган. Яңарак төзелгән мал йорты да бар, тик аның түбәсендәге калайларны сүтеп алып киткәннәр инде.
Юлсыз, газсыз булса да, Юксыл авылы бик матур урында. Янәшәдәге күлдә балык мыжлап тора, көтүләре белән су өстендә генә йөриләр. Балыкчыларның кармак куя торган ыргаклары шактый күп. Юксыл зиратына да кирип чыктык. Халыктан акча җыеп, зиратка яңа кыйма тотканнар. Соңгы кабер Сөләйман Гыйлаҗевныкы. Кайбер мәгълүматларга күрә 2000 елдан бирле Россиядә 37 мең авыл юкка чыккан. Тагын 36 мең авылда бершәр генә кеше яши. Юксыл шул авылларның берсе. Шунысы кызык, юкка чыккан авылларның зур өлеше Россиянең Европа өлешендә урнашкан. Шул исәптән Татарстанда да. 20 гасыр дәвамында һәм 21 гасыр башында Татарстаннан 1200 ләп авыл юкка чыккан. Аларның күбесе кечкенә урыс авыллары. Әлки районына килгәндә, Юксыл шушы районда урнашкан. Монда да халык саны кими. 2002 елда районда 22 меңләп кеше яшәгән булса, 2022 елда 18 меңләп кеше яшәгән.